Жиынына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Илфар Хәзрәт Хәсәнов, Татарстан мөфтиенең рәсми органнар белән эшләү буенча урынбасары, Дамир Данил улы Натфуллин, Татарстан мәдәният министрлыгының музей эшен үстерү бүлеге мөдире, һәм Данис Фәнис улы Шакиров, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары. Беренче сорауны Данис әфәнде сезгә бирәсе килгән иде. Менә безнең изге Болгар җыены алдыннан традицион рәвештә мөселман дин әһелләре форумы уза. Сез бу форумга һәм изге Болгар җыенына нинди максатлар куясыз һәм күпме кеше катнашачак? Кыскача гына таныштырып китсәгез иде. Хөрмәтле матбугат конференциясендә катнашучылар, менә модератор бик әйтә, һәрбер елны Болгар җыены алдыннан без традицион рәвештә Бүтін Россия татар дин әһелләре форумын җыенын уздырабыз. Чөнки Болгар җыены белән бу форумны, бу ике чараны аерып булмый, алар һәрвакыт бергә бер-берсен туландырып бара. Быел ул безнең 9нчы мәртәбә уздырыла һәм 9нчы Бүтін Россия татар дин әһелләре җыенында форумында 70 төбәктән 1100 делегатның катнашуы көтелә. Әгәр дә без менә беренче шушы җыенны уздырган вакытта 2010 елда иде ул 40 төбәктән 700 дин әһеле җыелган булса, менә быел инде 2018 елда ул 70 төбәктән 1100 делегат. Бу саннар һәм география бу җыенның никадәр бүгенге көндә дә актуаль икәнлеген һәм кирәкле эш алып барганның дәлиле булып тора. Кыскача гына программасы турында әйткәндә, ул җыен безнең 3 көнлек була. Болгар җыены белән Болгар җыенында көткән вакытта 19 июль көнне без барлык катнашучыларны да дискуссион мәйданчыкларда җыячакбыз, секция утырышы. Һәм менә барлык секциялар һәм шушы җыенның эчтәлеге дә нәрсәдән гыйбарәт. Без гомумән быелгы шушы милли тормыш һәм дин дип аталучы җыенны безнең Татарстан Республикасы президентының бөек мәгърифәтче, фикер иясе, татар дин галиме Шиһабетдин Мәрҗәнинең тууына 200 ел уңаеннан үткәрелүче чаралар турында указы чыккан иде. Менә быелгы форумны да без шушы Шиһабетдин Мәрҗәнинең сүзләре белән башлап җибәрәбез. Милли тормыш һәм дин 9нчы Бүтән Россиядә дин әһелләре форумы. Менә ике шигар белән, беренчесе аның димәк менә Шиһабетдин Мәрҗәни әйткән иде, диндә эш әйбер юк, ләкин Аллаһ милләтебезнең дә динне дә саклый. Ул милли тел, милли кием һәм милли гореф-гадәт. Һәм секцион утырышларда без менә Шиһабетдин Мәрҗәнинең сүзләре белән башлап китәчәкбез. Ул Мәрҗәни исеннән барсак югалмабыз. Форум эчендә 4 дискуссион мәйданчык, секция эше үзенең эшчәнлеген башкарачак. Беренчесе аның татар дөньясында ислам дине белән бәйле изге танылган урыннарны барлау һәм туристик маршрутлар булдыру темасы астында булачак. Икенчесе балаларга милли тәрбия, дини белем бирү өлкәсендә тупланган тәҗрибә һәм проблемалар. Өченчесе ислам һәм татар дөньясы концепциясын тормышка ашыру мәсьәләләре. Һәм дүртенчесе татар халкының рухи мирасын барлау һәм халыкка кайтаруда дин әһелләренең роле. Игътибар иткәнсездер, сез инде матбугат конференциясендә һәр елны катнашып киләсез. Менә безнең дискуссион мәйданчыклар, секцияларда исемнәре белән дә, эчтәлеге белән дә һәр елны аерылып тора. Бүгенге көндә булган актуаль мәсьәләләр, мөһим сораулар шушы дискуссион мәйданчыкларда, секцияларда каралганнан соң 20 июль көнне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов Миңнеханов катнашында пленар утырышта йомгак ясалачак, гомум резолюция кабул ителәчәк. Секцион утырышларда булган мөһим сораулар күтәреләчәк һәм дин әһелләре белән берлектән галимнәрнең дә һәм шулай ук без чакырып килгән кунакларның да чыгышлары көтелә. Әлбәттә без бу җыенны Татарстан Республикасы хөкүмәте белән бергәлектә, Татарстан Республикасының Диния нәзарәте белән бергәлектә уздырабыз һәм Россия Федерациясының үзәк диния нәзарәте һәм Россия Федерациясе мөселманнарының үзәк диния нәзарәте һәм Россия Федерациясе мөселманнарының мөфтиләр шурасы белән бергә һәм әлбәттә инде диния нәзарәте үзебезнең Татарстан Республикасының диния нәзарәте белән бергәлектә уза. Һәм барлык катнашучыларны да без 21 июль көнне төбәкләрдән килгән катнашучыларны һәм Татарстаннан да шулай ук барлык милләттәшләребезне шушы Болгар җыенында катнаштырачакбыз.
bu kıskaça etken vakitte şuşu jiyın ham forum turunda elbette medeni programı da karalgan bizning şuşu jiyinda sizde katnaşuşlar için sizde tugul 9. Öktön Rasidi Nehirleri jiyinında forumunda katnaşuşlar için şunun bilen bir retten biz alarını forumunu şular medeni meşitine alıp barıp en birinci 9. gününü ile namazını barasında şu meşitte ile namazını okup şöyle başlayıp jiberecekbiz. Hem de elbette şular kalan meşitlerge alıp barabız. Hayırlı gün, Nazlı ve Müslüman Tatarın forumuna. Din Ahilleri forumunda Tatar dilini saklama meseleleri ko'tarilecek mi? Elbette bu mesele Din Ahilleri forumunda da ko'tarilecek. Min aldan aytdim bizning seksion oturuşlar. Biz yukarına birinciden şu Şikabetin Mercani'nin 200 yıllığı umayından ütkərilib gelişi şu şaralar rətindən şu Din Ahilləri forumunun yukarına gitmədik. En birinci şiratta bizim büyük mağrifetçi, din ahili, fikir iyesi halkımızın bu meselelerini bizim kısmetlerinde de, hem gümmen işlendiğinde de, turmuş yolunda da en birinci şiratta onun şigarı aslında uzarıla. Dinde şey bir yok, lakin Allah milletimizin de dinimizi de saklıyor. Hem en birincisini olayken milli dil, milli kiyim, hem milli ırk-adet. Biz ayrım diskusyon meydançıkta da bu meselenin mesela bu fikir ulaşacak biz ulğumum rezolüsiyada da bizim proyektinde çağrılış taptı. Hem şulay proyektinde tugul rastlangan rezolüsiyada da bulaşak. Hem bu moment biz şu forumuna yukarına milli turmuş hem din deyip atamıyoruz. Bugünkü günde eğer de milli turmuşumuzni hem dinimizni birge urib bargan ışırıqtağına biz halkımızın yazmışı turunda, geleceği turunda alğa taba söz yürütəbiz. Həminə dağın məlumat olarak şunu aytıb uzasım kile, bizning Bulgar jiyinində Tatarstan Respublikasından da bizim Dünya Tatar Kongresi'nin bölükçe yetekçileri, uyuşmaları tarafından hem Rusya Federasyası'nın barlıq 70 tübelinde bulunan Tatar uyuşmaları tarafından da delegatsiyalar formalaşıp bizim Tatar uyuşmaları ayrım avtobuslar bilen şu Bulgar jiyində katnaşığa planlaştırılır. Alıp Tatar dünyasında İslam dini bilen beyli izgi tanılgan urunlarını barlav hem turistik marşrutlar buldurur. Bu dünya nezareti tarafından bugünkü günde bir maturu işlenip ki bizning Kazan'ın 10 yıllık medresesi İlyas Kazarzigançı tarafından da Tatar ziratın deyip alıp bir kup kabirlikler var. Bu kabirliklerini şistartu, barlav bilen bir retten biz gümmen turistik marşrutlar da bulduralarız. Çünkü bizning marifetçilerimiz, din ehilleri, hem gümmen fikriyeleri şu oranda jetlengenler. Bu mesele. İkincisi, biz balalarga niçin dini bilim bir ülkesi gene tugele, milli terbiye meselesi turunda. Bugünkü günde elbette ulu buğun vekilleri, urta buğun vekilleri turunda söz alıp barganda bizim cuma namazlarında da o yaktan halk şıgırımtılığı her bir meşitine. Alır bilen yeneşede özünün bir babası bilen birge onuğu kilip şu birge namazın başkarıp hem şuluk vakitta Tatarça vəğəsini sindirip üzerine biz din bilen bir retten alarga şulay özümüzün tariximizin de medeniyetimizi tilimizin de sindirip barabız. O yaktan bugünkü günde biz dini nezareti bilen tarafından her vakitte gızelimdeli alarga bir zor rahmet. Cuma namazların hazır bütün meşitleri bizim Tatarça okutılan her bir meşitte diyerlik bizim Tatar dili kursları var. Bütün o yaktan mümkünçilikler tudurulgan. Üçüncü mesele bizim 13. yılda İslam hem Tatar dünyası konsepsiyası rastlangan idi. Onun turmuşqa aşırı meseleleri bu konsepsiya bir kısallı bugünkü günde dokument bulup dura. Onun her birisi özünün milli turmuş bilen de beylep, dini vaziyetke de beylep, bilgili bir mühim sorular bilen anda hem alarının şişi yolları suvarılan biz bugünkü günde onun turuşu hem kileşekte bu konsepsiyada üstekmelerki tuturunda söz alıp barışak.
Дүртенчесе инде әлбәттә безнең менә форумда да мин юкагына әйтмәдем, милли тормыш һәм дин. Бүгенге көндә дин әһленең, имамның роле, вазифасы, аның шушы дини тәгълимат белән бер рәттән әлбәттә халыкка безнең тарихыбызны, мәдәниятебезне, телебезне саклауда роле бик зур. Шуңа күрә менә без 4-нче секцияне татар халкының рухи мирасын барлау һәм халыкка кайтаруда дин әһелләренең роле дип атадык. Аның һәрберсенә модератор билгеләнгән. Әлбәттә шушы өлкәдә үзенең саллы хезмәтен башкара торган кешеләр һәм biz әле төбәкләрдән дә шулай имам мөхтәсибләрне алар янәшәсендә куеп, шундый бер фикер алышу мәйданчыгы булачак.